Қатлы мотор тұрмышларда яшық деген тілеклерді сеңа менен сәлем тапшыруын дәуам етәбіз. Илфар білен біз бүгін бұлғар радио турында сөйләшәбіз. Олайса ұшырашып сөйләшуге гіл мені радио турында сөйләрге әйе тапшыруда Татарстан Яңға Сыр телеканалында сөйләрге мені шындай фұрсат шоуға біз пайдаланып қалайық енді. Илфар, әлбәттә тапшырулар, яңалықлар бұлар барысы да аңлашыла. Тек біздің радиобызның тәулігіне 24 сағат ішләгенлігінде әйтек, һәм иртәнге 6-дан бізні Bizning tinglovchilarimizni ertangi shay topshiruvi uyatuvi turunda da siylik endi. Ey, mana kuning nechik boshlana shulay davom etadilar bit. Endi bizning radio tinglovchilarimizning kunlari shab bo'lsin, natijali bo'lsin uchun ertangi shay topshiruvi javobli. Ular har ish kunida dushanbadan jumg'aga qadar ertangi 6-da radio tinglovchilarimizni uyata boshlay, qiziqli yangiliklar bilan, o'yinlar bilan, kulki, yumor bilan Hamalarının bir yaxşı kilib çıxa, amına Allah'a şükür, bugün gündə indələr Rüstəm Qayzulin, Elvira Vildan, İlnar Yusupov, özlərin, öz urnlarını tabı bir-birsini tuyub, sizimləb işləyirlər, həm bu bir quandıra, radio tınlayışlarının da alarga şaldıratıb, jitkirgən sözlərindən bu kürünə, alarını bir kür atalar, bir kütüb alıb tınlayılar da beytirgə kirəgən. Onuşlu proyekt bulub çıxdı. Ey Allah'a şükür, ubit indi tıgı minə, bar-bir irtə bilən, Һәр кем радионы кушып куя, идем син эшкә барасыңмы, машинадамы, һәм инде шушы радио сиңа яхшы кәйф бүләк итә икән, ул көн дәвамында сиңа ниндидер бер энергия биреп торадыр дип уйлыйбыз инде. Әлеге проектның әлбәттә казанышлары ул төрле акцияләр үткәрү дип әйтик, менә соңгы акция турында сөйләгә гөрләп үтте безнең әлеге хас үмәсе. Біз бір сінті мені шулай ертеңгі шейлер келді де, әйдегіз әлі мені шын дейрақ акция үйіштірек, оғаларда біттірлі қызықлы елалар, ғырып ғадетлер соқланы, бәлкей шулар тұрында радио тұңғайшылар біз бізге видео жіберірлер. Енді жиңуші ауылға біз қунаққа қойтырейдік қоз үмәсіне деп ұйлаштық. Әлім ул вакытта киләсе ел илалар гореф-гадәтләр ел дип игълан ителмәгән иде. Менә безнең чектер алдан сизимләп, алдан күргән кебек булып чыкты. Һәм инде шушы бәйгегә 50-дән күбрәк эш килеп иреште безгә республиканың төрле районнарыннан. Анда бир нәҗиу да бар, шулай бит. Анда коз мәләрендә тасвирлаганнар. Анда сабан ти күренешләре дә бар. Анда сөлге җыю, йомырка җыю кебек илалар да бар. Ләкин иң үзенчәлеклесе дип без Мөслим районы Соловоз Мухан авылындагы иланы таптык. Элек-электән бу авыл Sollar urman ağızıb kün kürgən. Aq boylab, minzələgə tabalar urman ağızğınlar, Muhan digan qart tip silədilər indi bizgə şula bit tarixin. Mənə şunlanın inna isimi də Salavuz Muhan bulub qalgan xəzir gəkində əlbəttə urman ağızmıdır. Ləkim nə şuşı sol ağızı yılasın alar soqlab qalganlar. İndi kişkinə gənə sollar yasab, aq boyuna çıb, bütün oğul xalqı bilən birgə jilışıb, uynab, külüb, alar sol ağızalar. Həm indi şul rəvişli kiləsi yıl dağı da umışlı bulsın, mulluq bulsın, tınışlıq bulsın deyib tələyilər. Bu, bizgə bir uzunçəlikli bütün oğul xalqının çəkdir tuplab duratırgan yıla bulub tıyıldı. Həm indi biz əliqi oğuluna jiymiş edib iğlan edib, üzü biz də alarqa ümək qaytdıq. Yaqın yıl tügül bir, Dilfar. Yaqın yıl tügül, 4 səqətlik yıl, əyə irtəng altıda qızqaldıq. Ləkin indi bir də ökünmədik, bizni şu xəlik motor itib qarşı aldılar bütün oğul xalqı bilən. Ulusu, yeşi qartı, bala şağası jiyilib, qarmınlarda oynab, jırlab, üstəllər əzirləb şulay bit. Bütün oğul işin indi bu bir zur şara, zur vaqiqa bulğan idi. Anda indi biz qoz əmələrində qotnaşıb, qoz jılqıb, ıq boylarını, çıbalarını şeyqab, sonundan indi kiş bilən oğul xalqına концерт та ұйыштырдық. Әлбәттә, әйе, ора ирак деп әйтүен әйттем дә уйлап отырамсың бит әле. Ирак ораларын якын итүче, әлбәттә, ул безне элемтәдә тотучы тамашачы тыңлаучыларыбыз, ул Болгар радиосы бар. Болгар радиосын әйтек, республикабызның төрле төбәкләрендә тыңлыйлар, шулай ук әле чит төбәкләрдә дә, күрше республикаларда да тыңлыйлар бит, Илфар. Әлбәттә, Татарстанда гына түгел, шулай ук инде менә республика белән чиктәш районнар, ул Башкортстанның республика белән чиктәш булган районнары, Оренбург өлкәсе, Ульянда шулай бит. Чувашия республикасы Шетелдерде де тыңлауларын әйтек. Мен эфирде отырғанда өзіңе де келедір енді хабарлар. Мәселен, Иваново, Түмен, Лентор кебек міне татарлар қайда бар. Шул түбәкләрдә енді хешіксіз Болгар радиосы яңғырап тұрадыр. Әмін әлкей районы Иске Салманда да шылай тыңлайлар Болгар радиосын. Әхәзір исә